Кеше шифа сауда үзәгенә товар алырга кергән сатып алучыларны кибетчеләр түгел, ә медицина хезмәткәрләре каршы алды. Биредә үз сәламәтлегеңне тикшер акциясе узды. Медицина тикшерүен хастахана палатасы урынына кеше күп йөри торган урында үткәрүнең сәбәпләре шактый. Мәсәлән, күпләр бүген башым авыртып тора, яисә башым әйләнә дип зарланса да, хастаханәгә барып кан басымын тикшерүгә вакыт тапмый. 150-ге 190. Давление нормально. Миңа 76 яш. Мындай акцияга бик яхшы карыйм. Кешегә үз саламатлыгын белергә ул бигрәк яхшы. Вакцинага мен үзем яхшы карыйм. Кибеткә кирдек. Безне уже тикшереп киттеләр. Давление минем азрак югары диделәр, дары бирделәр. Күзнекен яхшы диделәр. Тикшерү нәтиҗәләренә килсәк, уйланырга җирлек бар. Кан басымын үлчәткән 60лап кешенең 18-дә кан басымы югары булып чыкты. Андыйларга шунда ук тиешле медицина ярдәме күрсәтелде. Кан басымы проблемалары өлкәннәрдә генә түгел, яшьләрдә дә яшәшери. Вакытында табибка мөрәҗәгать итмәү сәламәтлеккә куркыныч тудыра. Целью проверить свое здоровье. Кешеләрнең сәламәтлеген тикшерү максатыннан төрле оешма предприятиеләрдә, сәүдә нокталарында әлеге акцияләрне үткәрәбез. Халык актив катнаша, күпләр рәхмәт белдерә. Чөнки күбесенең хастаханәгә барып, кан басымы гына булса да тикшерү мөмкинлеге юк. Юкка, чөнки бүгенге көндә артериаль кан басымы проблемасы аеруча актуаль. Хәзер генә 10 кешене тикшердек. 4-сенең кан басымы күрсәткече бик югары иде. Табиблар мондый акцияләрнең дәвамлы булачагын белдерә. Йөрәк кан тамырлары йылыксаларында, тиздән шәһәрбез парк һәм скверларында да үз сәламәтлеген тикшер акциясен уздырырга планлаштыралар.